Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Hürmetli Müslüman kardeşler, bugün men sizge tilek tileu duaсын okup işittirem. Agar da kerak dep tapsagыз, dostlarıгызга, туганнарыгызга, балаларыгызга, көршілерігізге жиберегіз, таратыгыз. Савабы булыр. Bismillahirrahmanirrahim. Tilek tileu дуа oku, Allah'ны isке alу, ягъни зикр кылу үзе bir матур гыйбадат. Шулай ук зур савапларга элгешүү юлуда. Динни башлап үйренүүчүлөргө дуа кылуу мисалы. Ey Rabbim, Allah'ım, Sen галамнар Раббысы. Барлык мактауларыбыз Сиңа. Сен гафу итүче. Сен мәрхәмәт, шәфкать, рәхимлек, михрбанлыкның үзе. Аллакайым, шушы күнгө хәтлем миңа, туганнарыма, халкыма, барлык мусулманнарга биргән бәрәкәтең, киң ризыгың, шиксез ниғмәтләрең, саулык, белем, югары дәрәҗәләр биргәнең, тынычлыкта, матур табигатьтә яшәткәнең өчен Сиңа шиксез шөкер әйтәбез. Шушы биргән бәрәкәтләреңнән киләчәктә дә безне айырма. Минең әти-әниемнең, туганнарымның белеп һәм белмәй яшерен эшләгән гөнаһларыбызны зинһар гафу ит. Мәрхүм булган әти-әниемнең, мөмин ата-бабаларымның, нәсел-нәсебемнең, халкымның һәм бөтен мөселманнарның гөнаһларын гафу эйлә. Ey Rabbim, Аллаһ Тәгалә, минең һәм балаларымның, туганнарымның күңелләренә, йөрәкләребезгә иман нуры сал. Иманнарыбызны нык кыл. Безне туры юлыңнан алып бар. Күферлеккә төшермә. Миңа, балаларыма һәм туганнарыма файдалы гыйлем, камил акыл, ачык айык зиһен, күркәм холык, югары әдәп әхлак бир. Юлларыбызны ачык кыл. Укуларыбызда, эшләребездә җиңеллек һәм зур уңышлар насип ит. Ниятләгән изге гамәлләребезне башкарып чыгырга ярдәм ит. Тазалык, саулык бир. Җир белән күк арасында булган барлык бәла-казалардан, җир йөзендәге хәвеф-хәтердән, зәхмәт кагылудан, явыз кешеләрнең яманлыкларыннан, начар юлдашлардан, сихырдан, күз тиюдән безне үзең сакла, үзең сакла. Безне хәерчелектән, ачлыктан, яңгылышу хаталанудан, гөнаһтан, ялкаулыктан, ялгызлыктан, бөлгөнлектән, ваемсызлыктан, кыен хәлләрдән, төрмәдән, ут һәм су афәтеннән, яман эшләрдән, бурычка батудан, гафил булудан, наданлыктан зинһар үзең сакла. Аллакайым, шулай ук безне үз нәфселәребез белән калдырма. Раббым, миңа, балаларыма һәм туганнарыма хәерле, бәрәкәтле, бәхетле, озын гомер бир. Бәхетле картлык насип ит. Безне авыр сынаулар белән сынама. Тәүбәләребезне кабул ит. 7 саныбыз түгәл булсын. Тән һәм рухи гариплектән сакла. Безгә әхирәткә күчкән чакта җиңел үлем бир. Соңгы тәхәрәтне дә үзебезгә алырга язсын. Бу дөньяда эшләгән барлык изгелекләребез, Аллакаем, Синең ризалыгың өчен булса икән. Эй Раббым, безнең иманнарыбызны, йортларыбызны, бала-чагаларыбызны, мал-туарларыбызны, мөлкәтебезне, дөньяларыбызны янгыннан, ут-судан, җил-ямгырдан, йырткыч хайваннардан, кош-бүҗәкләр зарарыннан һәм төрле авырулардан, афәтләрдән үзең сакла, үзең сакла. Син яклаучы, саклаучы, шуңа да без Сиңә генә сыенабыз. Амин. Менә шушындый теләк теләү дугасын мин сезгә бүген укып ишеттердем. Диндә булык, иманлы булык, кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып, булганына шөкер итеп яшик, дусларым. Иң изге теләкләр белән гүзәл
Яппарова.